Татарстан дуслык иле. Һәр бер милләт аның гөле диләр. Республикада 170-тән артык милләт вәкиле яши. Созвездие народов Татарстана сияет дружбой яркая звезда. Весь рядом и в работе неустанно. Мы с давних пор на многие года. Республика с собой соединила. Мой друг и брат, живем одной семьей. И как бы жизнь порой не разлучила, Вовеки не расстанемся с тобой. Единою семьей живут народы под мирным небосводом голубым. В краю родном, где солнце и свобода, гордимся мы Отечеством своим. Мәңгі балқып яусын біздің ұшақ, бірден болы қайда әр ғамәлді. Татарстан дуслық иле дейіп, яңғырысын әлі бар ғаләмгә. шатлык белән тулсын бар күңелләр, тик елмаю булсын һәр бер йөздә. Дәүләтебез күп милләтле дигән, бер ғорурлык яши һәммә бездә. Бер гаилә булып көн итәбез, күкләр бүләк итә тик хозурлык. Туган якта шундый иркен рәхәт, һәр күңелләрдә бар ул горурлык. Единою семьей живут народы под мирным небосводом голубым. В краю родном, где солнце и свобода, гордимся мы Отечеством своим. Сай. Salamlar əziz dostlar. Баревдесь. Исәмсез. Olmaqağız. Здравствуйте. Добрый день. Салом лежер. Баревдесь. Барәзе сәргелі хуйры. Арумысыз, қарындашлар. Кайда гына яшәсәләр дә, аларга үз туган телләре, диннәре, традицияләре якын. Шушы кыйммәтләрне саклап калу өчен бездә якшәмбе мәктәпләре эшли. 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Без телне саклау өчен барлык көчебезне куячакбыз. Бу безнең алдагы буыннар алдында бурычыбыз дип белдерде Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Бу юнәлештә республикада бик күп эшләр эшләнә. Шундый проектларның берсе күп милләтле якшәмбе мәктәпләрендә укучылар бәйгесе. Чара 2014-2022 елларга республикабызга Татарстан дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы чараларын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Ә менә бу чара безнең өчен шунсы белән кадерле. Үсеп килүче буынның, яшь буын вәкилләренең сәхнә теле аркылы үзләренең милләтенең асылын, ахаңын аңлата алуында, милләт баласы буларак формалашып, тәрбияләнеп, аны милләт горурлыгы дәрәҗәсендә күрсәтү сәхнәдә. Әлбәттә, бу балаларның яшь буынның күңелләрендә һәр вакыт туган телгә булган мәрхәмәт белән бер рәттән аны саклау һәм үстерү мәңге күңелләрендә сеңеп калачак. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы
Халыклар ассамблеясы һәм Шаян ТВ каналы үткәргән фестивальдә быел барлыгы 1120 бала катнашкан. Алар хореография, вокал, халык иҗаты номинацияләрендә үз осталыкларын күрсәттеләр. Проектның зона этаплары Казанда, Әлмәттә һәм Ярчаллыда узды. Һәр кеше үз милләтенең нечкәлекләрен күрсәтә, чөнки Башкортта җырның бер нечкәлеге бар, Чувашта икенче төрлерәк һәм шуның белән аерылып тора. Әлбәттә, кеше үзенең теленә мәхәббәтен, үзенең милләтенә мәхәббәтен күрсәтә җырлар аша. Мәртәбәле жюри катнашучылар арасыннан иң-иңнәрне сайлап алган. Финалга Татарстанның 19 районыннан 200 бала үтә.
Мәңгі яша ғазиз ватаным. Халқың тілі изгі тіләкләр, ғымырлікке яқын туған болып, яши бізді түрлі милләтләр.
Атадык без бу чыгышны дуслык күпере диеп. Төрле телдә сөйләшсәк тә, төрле милләт булсак та, тик бер безнең туган илебез, тик бер безнең туган җиребез. Настал момент узнать победителей в номинации «Вокал». Третье место награждается Нуруллин Алим, город Казань, Советский район, лицей номер 149 с татарским языком обучения. Ковалевич Галина, лицей номер 2 Бугульминского района. Также третье место Исмаилов Нурлан, город Набережный Челны, Дом дружбы народов «Родник», клуб любителей азербайджанской культуры, языка и традиций «Абширон». Все призеры и победители награждаются дипломами и, конечно же, денежными сертификатами от Министерства образования и науки Республики Татарстан. А мы продолжаем церемонию награждения. Вторые места. Булдакова София, город Набережной Челны, Дом дружбы народов «Родник», клуб любителей марийской культуры, языка и традиций «Эрвий». Павлова Василиса, Драгановский район, Новоубеевская основная общеобразовательная школа. Мы приглашаем на сцену победителей первого места. Костина Варвара, город Казань, многонациональная воскресная школа. Доронина Яна, Урусинской гимназии Ютазинского района. Татевик и Мария Арутюнян, город Казань, многонациональная воскресная школа. Исән булыгыз, бәхетле булыгыз, туган телне саклагыз. Уңышлы, хәерле тормыш юллары яссын һәммәбезгә. Черевички аленькие.